Хаечка, кайчан табасың инде минем малайны, а? Эй, Хаечка дип инде син бигрәк тагын. Мин бит Хәерлебанат. Оныт Хәерлебанатыңны. Оныт, мин сиңа өйләнгәндә үк әйттем бит. Хай буласың дип. Нинди Хәерлебанат ул? Син бигрәк кызык инде. Башта исемемне кистең, аннан соң чәчемне кистердең. Тагын нәрсә булыр? Ник бик матур килеп чыкты бит. Нәрсә, ошамыйм әллә? Әгәр дә җан кисәгем Казан педине суытып бетереп, менә Казанның бер мәктәбендә укытсаң, мең ярымга ашка койрык чәнчеп ятыр иең. Ә монда әле менә Аллага шөкер, тамагың тук, өстең бөтен. Ансы шулай. Әйе. Менә ничек анда минем улым, а? А? Кайчан каябыз, ди? Кайчан киләбез дөньяга, улым? Әле улыма бит сөенеч бар. Нинди? Әле бит өч көн кая җөрде дисең син мине? Кайда? Испаниягә барып, улыма Прямо Урта диңгез буеннан улым, йорт сатып алдым. Эй! Ул йортның матурлыкларын күрсәң, менә елык-елык килеп тора, мәрмәрдән эшләнгән, өч катлы име. Ишек алдында зур ачык бассейн, менә ике маймыл сикереп йөри. Маймыл? Андаймы, теге тәвә кошлары менә койрыклары шулай итеп йөриләр, менә, менә шулай итеп йөриләр, тәвә кошлары. А! Ишетәсең, Ай, улым? попугайлар, улым, попугайлар бөтенесе көтә. Ә, аның хикмәте бар бит әле. Минем улымның йортының бер кырыенда име Черномырдин йорты, икенче кырыенда Гусинский йорты. Как раз уртасында минем улымныкы. Белдеңме? Менә сиңа да. Ат, ат улымныкы, а? Молодец. Ат улыма бөтенесе бар. Гаражда BMW тузанын гына сөртеп торабыз яңа име. Мәскәүдәге фатир, Казандагы квартира, улыма бөтенесе бар. Ә, кстати, улым дигәннән, ни бит әле. Бер нотариус белән кайттым, име? Ул әйтә, давай ди, син срочно боларны ди, нотор, э, нотариальный контора аркылы малаеның, улыңның исемен оформлять итеп куй ди. Хәзер теге безнең кебек крутой малайларны име, 35-тән дә озак яшәтмиләр, аталар икән. Мин уже 5 ел артык яшәгәнем, белдеңме? Уже 5 ел артык яшәгән. Шуңа күрә менә улымның исеменә бөтенесен оформлять итеп куям. Әле тумаган килешме? Тумаса да ярый диде, исеме генә булырга тиеш диде. Әйе, давай син исем уйларга тиеш идең бит, димме? Эй, Гыйльметдин! Нинди Гыйльметдин? Гена! Гена, мин сиңа өйләнгәндә үк әйттем бит, оныт ул исемне. Соң, Гена! Ну? Ничек инде исем? Мин уйлап куйган идем Менә, дә инде. давай, исемен табабыз да, хәзер нотариуска барам, бөтенесен законлаштырып куябыз. Так, нинди исем? Шундый матур исем, аһәңле. Сөләйман. Кем? Сөләйман? Каян таптың? Нәрсә беренче йөргән җегетең что ли? Юк, син нәрсә? Сөләйман, Сөләйман, Сөләйман исеме белән хәзер Мәскәүгә дә кертмиләр, икенче көнне үк утыртып куялар. Белдеңме, Сөләйман белән кая барасың? Ул бит минем җан кисәгем, монда укысы алай түгел, әйтеп торам мин сиңа. Испаниядә үсәчәк, Лондонда яисә Лос-Анджелеста, Нью-Йоркта укыячак. Нәрсә мин моны Рәчәйнең надан мәктәбендә укытым, что ли, үземнең бердәнбер малаемны? Аның менә дигән исеме булырга тиеш. Коры син надан, коры Сөләйман, ой, надан. Так болай итәбез. Мин анда сөйләшеп кайттым, име? Америкада безнең бер татар галиме булган, бик зур. Рональд исемле, белдеңме? Значит, була була Султанов Рональд Геннадьевич. Так, Гена тоже әйбәт түгел бит әле. Мин теге Рәчәйнең яңа паспортын алганда үземне Ганска әйләндердем, наверное. Султанов Рональд Гансович, күрдеңме? Профессор! А? Гарвард университетының профессоры кем малае? Кара әле. Э? Ганс малае, Ганс. Рональд. А? Ганс. А? Ни бит? Рональд бит. Нәрсә? Ни? Минем әнинең авылда кәҗәсе Рональд исемле. Ну үтерәсең син, ә? Шундый матур исемне кәҗәгә бирәләрме? Надан профессор булган ул беләсең килсә. Зур профессор. Ну, кәҗә исемен мин улыма бирә алмыйм инде хәзер. Ә кем куябыз? Ә, ни бар? Яй, минем запас бар иде. Казанда менә ел саен балет буенча конкурс уздыралар, димме? Парижда биегән татар җегете Рудольф. Белдеңме? Рудольф Султанов Гансович. Шәп бит. Туктале, туктале. Рудольф, безнең тугызынчы этажда бит бер Рудольф тора. Бөтенләй алкаш. Нинди алкаш кына булсын, наркоман ул хайван. Алкаш булса кеше булыр әле ул. Да, шулай бит, име? Ничек инде мин хәзер наркоман исемен үземнең бердәнбер малаема бирим? Юк. Шушындый байлык белән, җык, ты, менә монысы молодец. Башың эшли, әйттең. Ну, Рудольф ярамый. Ну, Робертлар бик күп инде татарда, шагыйрь шүрә. А? Эй, хәзер менә Робертлар үзләренең исемнәрен Рабитка әйләндерәләр. Менә анысы да бар, име? Мунчасы бозылды. Ну нәрсә куябыз соң инде? Кем? Альберт ничек булыр? Альберт тузы? Альберт, а? Туктале, туктале. Альберт, син нәрсә? Безнең дачаның ике кырындагы бер күрше бит. Кыяр буры Альберт. Шул малаймы? Әле ул бакчаны төртеп öldürәчәк. Юк, кыяр буры минем малай, ничек инде кыяр буры? Кыярга калганмы ул? Когда аның Испаниядә йорты көтеп тора хәзер. Быел мин аңа самолет алып бирәм әле улыма. О, Так, так, ну бит җаный, давай, исем кирәкми. Ничек инде ул хәзер? Исемсез була алмый бит инде. Ну бит син җан кисәгем, ул институтта нәрсәгә укыдың соң? Хотя бы малайга бер исем таба белмәгәч. Туктале, мин бит инде анда тарих бүлегендә Ну укыдым. тарихта юк менә берәр җүнле исем. Анда җүнле исем юк шул менә. Аристарх та Аристотель. Ну Аристарх әйбәт бит. Аристарх? Аристарх әйбәт. Улым, Султанов Аристарх, Аристарх алкашлар юкмы? Юк. Все, все, Султанов Аристарх Гансович, все. Бүтән эзләмибез, шушыңа туктыйбыз. Гена, Ганс, А? карале. Бәлки кыз булыр. Ә? Кем? Ник? Кем Бәлки, әйтте? бәлки малай булмас, Мин кыз. сиңа өйләнгәндә нәрсә дидем? Малай алып кайтасың дидем. Мин әле аны аэропортта гадай киттердем, бер әби гадай итте, бер чегән хатыны гадай итте. Малаем туа диде. Күп акча бирдем әле мин ул чегәнгә. Соң бит инде аның кыз туу да мөмкин. Ну, УЗИга бардың бит нәрсә күрсәтте? Эй, УЗИга баргач, синең шикелле артын борды да куйды, күрсәтмәде. Хайван, шуны күрсәтсәң нәрсә була? Хәзер монда гадай итеп тор, малаймы, кызмы? Юк, неужели кыз булырга может? Кыз да булуы мөмкин. Нәрсә мин хәзер 40 ел буе җыйган байлыкны кызга калдырыйммыни? Борчылма, аның бит кияве була. Хәзер, хәзер ниндидер алкаш малаена име мин 20 ел буе урлап җыйган байлыкны калдырырга тиеште. Хәзер тапкан кияү надан. Менә миңа ни әйткән иде, авыл кыз алма, җүләр булалар, шәһәр кыз ал дип. Дөрес әйткән ул әне. Сүзен тыңламадым. Надан, кара син аны. Борчылма инде. Ну кем куябыз кыз булса? Кыз булса да уйлап куйган идем. Шундый матур исем, гөле дә бар. Гөлчәһрә. Эй, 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 кадер наданлыкларың белән шәркә түгелме тагы? Гөлшәркә, әйтеп торам, Мәскәүгә дә кертмиләр хәзер андый исем белән. Чит илгә дә кертмиләр, белдеңме? Менә бит паспортный контрольдә син булган юк. Менә аэропортка барып төшәсең, паспортный контрольдә карыйлар да. Һайт, Гөлшәһрә, кире. Белдеңме? Шуңа күрә нормальный исем кирәк. Так, бер көн мин Казан урамында барам, име? Так, машинага барганда Аида дигән сүз күрдем мин. Стенага язып куйганнар, зур афиша. Матур исем бит, Султана. Ә, кстати, ул бит әле кыз булса кызыгай бер, име, теге Алсу сыман эстрада йолдызы ясап куйсаң. Һә? Акча бар, ә? Әгәр дә минем кыз име була икән, мин аны менә бөтен дөнья, Евронда, Азия әллә нинди видениеләрнең беренче йолдызны булачак минем кызы Аида Султанова. Шәп бит. Ә? Нәрсә тагы? Эй, Аида, менә базарга барып керсәң, әллә ничә танышым Аида исемле базарда эшлиләр, спекулянтлар. Шулаймы? Ну син беләсең инде, ничек инде мин спекулянт исеме эстрада йолдызы була алмый инде. Юк. Эстрада йолдызы, вот, эстрада йолдызы Аида. Так, ә Луиза куйсак ничек? Луиза, Ну? оныттыңмыни, кара әле, күрше подъездагы Луиза 6 ай элек бурычка акча алган и һаман кертмәй. Ничек кертмәй? Кертмәй? Ә нигә әйтмисең син аны миңа? Курыктым. Ул бер атнага алып чыкты бит. Әгәр дә иртәгә дә кертми икән, малайларга әйтеп аттырам мин хайванны. Кара син аны. Менә шуннан курыктым инде мин. Әйтергә кирәк. Нәрсә миңа күктән җавашталы акча. Ансат кына. Юк, алай акча бирми торган кешенең исемен ничек кушыйм инде? Бердән-бер эстрада йолдызы ул. Төштә ул. Так, кемне куябыз? Марселизалар төшеп калды инде хәзер, име? Так, Эльвира, Эльвира. Эльвира! Ай, менә язмадым. Бер көн име, Казанга килеп төштек, име? Хәзер Татарстан гәзитенә урнаштык та, җегетләр белән кызлар заказ айттык, име? Биш кыз килде, бишесе дә Эльвир. Аппа! Нишләп мин булыйм инде? Синең кебек яшь чибәр хатыным бар килеш. Гамил белән Искәндәр Мәскәүдә заказ әйткәннәр. О! Ай, малай ди, Шәмси ди, менә Искәндәр сөйлиме? Биш кыз заказ әйттек, бишесе килде, бишесе дә Эльвира ди. Юк, досыкта йөрүче кызлар исем куймыйбыз тышта. Ул бит сиңа эстрада йолдызы булачак. Так, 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 так. Ну нәрсә соң инде, җаный, әйт инде бер сүз. Соң матур исемнәр күп инде ул менә. Әлфия. Ну әйтеп торам, ярамый, ярамый аның ише вак-төяк исемнәр. Ярар, тагын бик матур исем бар менә. Әклимә. Эй, наданлыгың, әйме. Кемнәр биргән сиңа диплом? Так, Әкълимә, монда, так, нәрсә соң әле? Бер көн телевизорда карап утырдым, теге бер чибәр марҗа Мәскәү телевизорыннан сөйли бит әле, здоровый алып бара, здоровый. Малышева. Во-во-во-во-во-во-во, шул нәрсә дип торды. Ә, экзема! О! Экзема Султанова, күрдеңме? Ат, кызым, Экзема Султанова! Экзема Султанова! Ульяна Князева.